Zor Çirkli avluna selamlar uçuruğunu devam etemiz. Bugün Hasanov Abbas Rafat uluna 55 yaş tola. Deyip yazalar turmuş iptaşı Asiye Zakariyevna, ulu Ali, kızı Elfiye, gelini Diana, kiyevi Kamil, anıkları Yasmina hem Leysen. Bizning yaqinimiz Zor Çirkli avlunda orta mektepni tamamlagaç, Yevlaşeva sapıtığında şoför profesiyasını algan. Onları tuğup üsken avlının İskra kolxozunda şoför bulup işlegen. 20 yaşında Kamchatski krayında 2 yıllık harbiy xizmetin ötdi, hem şunda kalıp işke ornaşkan. 1988 yılının dekabrında gaile kırıp jibere, hem yaratkan xatını bilen bir avızdan bugünkü günge kadar 31 yıl ömür eten. 2 suyuklu balabızını tuvup üstürüp, şükür Allah, bar ağırlıklarını jingip, ulu turmuşka ornaştırdık. 2 suyup duymaslık onığımız var. Hazırki günde turmuş iptaşım Çişme Kristiyan fermerlik hojalığında injener bulup işli. Ul saf көңіллі, jan kardeşli, bulduklar ir, kaygırtuşan eti, barlık tuğanları, dostları için töp kеңесші. Газиз ирем, рәхмәт сиңа гомердә дә, гаиләңне ким хур итмичә яшәткәнең өчен. Мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен 1000 рәхмәт сиңа. Тормышта иптәш сайлапмын, 2 бишлегә лайык. Бу Зифа, йөзе күркәм, акыллы хылкы аек. Бүген аның юбилее, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп бәхет телим, тигез гомер итиек. Икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Сөекле әткәйебез һәм ягымлы бабакаебыз. Без сине шул кадәр көчле яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тылсымлы балачагыбыз өчен 1000 рәхмәт сиңа. Киләчәктә сөекле әткәйебез белән бергә яратышып яшәгез. Әтиебез асыл кеше, аңа карап сыклана. Исән-имин булуына шиксез Раббым шатлана. Бүген котлап юбилейда теләкләрне телибез. Синнән дә юк кадерлерәк бездә кешеләр дибез. Алтындай якыныбыз 2 бишлене алды. Безнең йөрәкләрдә әткәй иң якын булып калды. Кадерле Аббас абый, 2 бишлеле юбилеегыз котлы вә мубарәк. Табыннарыгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Алдагы җыр сезнең өчен. Бәхетле булыгыз. Hayırlı geç kazan. Hayırlı geç piramide. Bir kuluna minde suzam ikevele bari gelli. Şitekleşim bu tırmışta yıllarına yarı gelli. Sin bitiminim şatlığım, bәхетімнің нұрлары. Біздің бірге өткен yıllar, балларың матурлары. Sin bitiminim şatlığım, bәхетімнің nurları. Біздің бірге өткен yıllar, балларың матурлары. Sin bulganda жеңіл миңа, sin bulgaç rəxət. İkimiz de bir küslerden söyüğün için rəhmət. Sin bitiminim şatlığım, bәхетімнің nurları. Біздің бірге өткен yıllar, балларың матурлары. Sin bitiminim şatlığım, bәхетімнің nurları. Біздің бірге өткен yıllar, балларың матурлары. Siz bitik maturları. Şulay mı? Söyüğün üçün rəhmət. Söyüğün üçün rəhmət. Qarışların bilen nazlap tutturub bir
бар әлі Біздің әлі атлар үшін бик көп юллар бар әлі Сен бите минем шатлыгым бәхетімнің нурлары Біздің бірге өткен юллар Алларың матурлары Сен бите минем шатлыгым бәхетімнің нурлары Біздің бірге өткен юллар Алларың матурлары Сен бите минем бәхетімнің нурлары Біздің бірге өткен юллар Алларың матурлары Сен бите минем шатлыгым бәхетімнің нурлары Біздің бірге өткен юллар Алларың матурлары Біздің бірге өткен юллар Алларың матурлары Сіз битің матурлары Чираттагы кытлау хатыбыз Кабат Зор Чирклей авылына юллана. Бүген тагын бер якташыбыз Хасанов Аббас Рафатович матур туган көнен 55 яшьлек юбилейын каршылый икән. Шул форсаттан аны якыннары Самара шәһәреннән племянницасы Галия, Марат, Али һәм Алия, Нефтегорск шәһәреннән бер туган апасы Әминә Рафатовна, җизнәләре Камил Харисович, племянниклары Усман һәм Умәр гаиләләре белән, Мәрьям тормыш иптәше Кяшав, племянниге Камил, племянницасы Алсу гаиләләре белән һәм Сабировлар гаиләсе дә ихластан котлыйлар. Безнең якын булган, туган якта калган, әткәй сыман каршы алучы якыныбыз. Бүген синең асыл туган көнең. Бәйрәмнәрне артык яратмасаң да, бүгенгесен җылылык белән каршыла. Тормышыңа күз сал, бар да әйбәт, үз көчең белән, үз тырышлыгың белән бар да ясалган. Тирә-юньдәге бар халык сиңа һәм гаиләңә карап сокланалар. Ә без үз чиратыбыздан хаклы килеш горурланабыз. Якыныбыз, әле озак еллар шушылай безне шатландырып гомер ит. Эшләрең һәр чак бары тауга менсен. Кәефең гел күтәренке булсын. Без зиратларда яшәсәк тә, сине сагынып, яратып яшибез. Котлы булсын синең туган көнең. Без барыбыз да шушы теләктә. Бүгенгедәй шат, елмайган йөзең, шатлык өсти безнең йөрәккә. Туган көнгә бүләк булсын сиңа, җан җылысы якын туганың. Исеңдә тот, бу дөньяда изге туганлык дигән якты хис барын. Алсу таңнар атсын синең өчен, тормыш дәрте һич тә сүнмәсен. Һәр яңа көн сиңа бетмәс шатлык һәм гомерлек бәхет китерсен. Өмет йолдызларың балкып янсын, ерак йөрсен синнән сагышлар. Мулдан булсын синең өлешеңә язмыш язган бәхет, шатлыклар. Барыр юлың озын әле синең, эшләрең дә әле тау хәтле. Күңелеңдә күпме теләкләр бар, гомерең озын булсын шул чаклы. Кадерле Аббас Рафатович, Самара һәм Нефтегорск шәһәреннән якыннарыгыз сезгә дөньядагы бар яхшылыкларны, изгелекләрне генә телиләр. Аларның музыкаль бүләге дә сезнең өчен яңгырый.
Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Yaktı ayaz bulsun, durmuşum güge. Koyaşın nurunu sive, diksina büge. Sağışlarını unut, yılmayıp yaşa. Yıldızlarda gökten sina endeşe. Günelene şatılık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Sınalgan yüreğin dipsini güçlere. Durmuş yollarında büyük güç gerek. Yürekteki cırını cirge taratıp, cırlıyım senin için seni yaratıp. Günelene şatılık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Tuğan tenine büyügen türlü bülekler. Canı köngelden çıkma mahtur tilekler. Şaklık da kaygıda bulik biz birge. Ayırmasın yazmış bizine gömerge. Günelene şaklık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Günelene şaklık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Günelene şaklık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtdirine yakınlardan. Çen dostlarına direk olsun, sina avır çaklarda.